Медалист Ағлам 20-ші ғасырның екінші яртысында әдебиет майданына кірген біздің ең көрнеклі шағырларымыздың бірі. Бүгін біздің бұл ұлық шағырымызға туына 70 ел болды. Шушы юбилей мөнәсәбәте илә Татарстан китап нәшрияты аның бик тәсәввүр Иракка китеп кара дигән шигырьләр китабын бастырып чыгарды. Ни кызганыч дип әйтимме, китап нәшриятында Медалист Ағлам кебек шагыйрьнең 20 ел дәвамында китабы басылып чыкмаган икән. Аның соңгы китабы 1996 елны Иман Ставәр Шакый дигән исемле китабы, аның 50 яшьлек уңайыннан дөнья күргән булган. Инде менә ниһаять 20 ел узгач, аның 70 ел уңайыннан кызганыч булган үзе кыра алмады инде. Шушындый китабы чыкты Медалист әкәбезнең. Бердә аның минем карашымча инде иң яхшы шигырьләре, поэмалары, балладалары туплап бирелде. Әлбәттә, аның язганнары бу китап белән генә чикләнми, бик күп аның әсәрләре кемишә калды. Ни кызганыч. Шуңа күрә мин менә әйтәсем килә, инде Медалист Ағлам кебек статусы алган иҗатчыларның, язучыларның, шагыйрьләрнең китаплары болай 20 елга бер онытылганда бер генә дөнья күрергә тиеш түгел дип саныйм мин. Чөнки алар әдәбиятның йөзен билгеләүче, халыкның күңелендәге уй-хыялларын, омтылышларын билгеләүче инде үз әйтмешле знаковый шәхесләр. Шуңа күрә аларның әсәрләре, алар безнең халкыбызга һәр вакытта да кирәк. Аларның әсәрләре кайчан язылуына карамастан һәр вакытта да безнең уйдашыбыз, замандашыбыз, чордашыбыз. Менә Медалист Ағлам безнең нәшриятта башлап җибәрде инде шагыйрь мөнбәре дигән яңа серияне. Аллаһ бирсә, киләсе елга менә безнең шулай ук Медалист Ағлам белән янәшә атлап барган, алар аркадаш булып яшәгән, иҗатташ булып яшәгән Зөлфәтнең дә 70 еллыгы була киләсе елга, Аллаһ бирсә. Инде biz ышанабыз, киләсе елга менә Медалист Ағлам шикелле Зөлфәтнең дә шушы сериядә шигырь китабы басылып чыгар дип ышанабыз. Медалист Ағламның әлеге китабын бер үзенә күрә тәкъдим итүдә була шикелле 24 октябрьдә безнең язучыларның союзының берлегенең Тукай клубында аның 70 еллыгына багышланган кичә булачак, әдәби акшам булачак. Анда бу китапны да күрергә һәм ихтимал әле үзендә булдырырга да мөмкин булыр. Һәрхәлдә Медалист Ағлам иҗаты белән очрашу, аның иҗаты белән танышу безнең укучыларыбызны фәкать куандырыр, аларга истәлек, ләззәт бирер, күңелләрендә ышаныч уятыр дип ышанып калам.